Җилкәнле көймә. Симка, Нолик, күрдегезме миндә нәрсә бар? Ой-ой, Каян алдың моны? Әтинең эш бүлмәсеннән. Анда мондай әйберләр бик күп. Тик капитан мин булам. Җилкәнле көймә нәкшен кебек, шундый зур. Ә ничек ул мондый кысан тишектән керде икән? Шешәдәге җилкәнле көймә ул чын мөгъҗиза. Ә телисезме? Мин сезгә аның анда ничек эләгүенең сырын ачам. Хикмәт шунда, мондый җилкәнле көймәләрнең мачталары җыела торган. Шешәгә кертер алдыннан аларны җыялар да кысып куялар. Шул рәвештә ул кысан тар тишеккә бик җиңел кереп китә. Ә шешә эчендә мачта белән җилкәннәр яңадан турая. Аның өчен җептән генә тартырга кирәк. Минме 8 аяк? О, күрсәтәм мин сиңа. Безне диңгезчеләрне айдан куркыт. Дим-Димыч, сак бул. Ой, Баттыңмы? юк. Бар да тыдыш. Тыдыш түгел шул. Син мачтаны ваттың. Ай! Ой, нишләттем мин? Кайгырма, төзәтербез. Җилем алып кил. Бу супер җилем. Кубара да алмаслык итеп ябыштыра. Нолик, булыш. Фу, бигрәк сосы. Тыдыш! Фу. Рәхмәт, коткардыгыз. Диңгезчеләр, иптәшләрем бәләдә калдырмый. Нолик, чык. Анда җилем исе килә. Чыгалмыйм. Мин ябышып калдым. Нихәл, Дим-Димыч? Минем коллекциядагы җилкәнле көймә ни эшли монда? Мин җилкәннәрне җиләтергә. Әйттем бит инде. Минем бүлмәдәге әйберләргә тиемә дип. Нинди кызык диңгезче. Элек күргәнем юк иде. Әйдә, мин көймәне урынына кертеп куям. Кем ул төшкерде? Мин ул. Апши. Аңлашылды. Дәресләреңне әзерлә. Ә минем бүлмәгә керәсе булма. Симка, кая киттең? Ноликны коткарырга. Мин дә. Әйттеләр бит инде сиңа. Бүлмәгә керәсе булма. Кадерлем, ашың суына. Киләм. Нолик, кайда син? Симка, минем башым әйләнә. Чөнки син шул сасы җилем исен суладың. Төрле буяулар, эреткечләр, җилемнәрнең исләре бик начар икәнен һәркем белә. Ләкин иң куркынычы начар истә түгел әле. Буяу яки җилем парларын суласаң, башың авырта башларга мөмкин. Агулануың, хәтта аңыңны югалтуың да ихтимал. Шуңа күрә нәрсәнедер ябыштырасы яки буйысы булганда фиксилар саклагыч битлек респиратор кия. Кешеләр дә үзләренең сәламәтлекләре турында фиксилар шикелле кайгыртсыннар иде. Шуны да онытмагыз, буяу җилем парлары тиз кабынучан бер өчкөн җидаңа бабах шартларга мөмкин. Буяу яки ябыштыру эшләре башкарган бүлмәне әйбәтләп җилләтергә онытмагыз. Тизрәк! Түз, Нолик! Мин сине коткарам! Нолик! Апчи! Я, ничек? Ноликны коткардыңмы? Нолик! Син исәнме? Рульны сула! Аңлашылды. Коткардым ахрысы. Нолик,
Сен мені туанайсыңмы? Сегіз аяқ. Мультипликацион фильм Халқыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде.